Сентябрь ayında Россияда халық санын есепке алу ұзашақ. Милләттәшләребез аңа ни дәрәжәдә әзір? Халыққа аңлату эшләре системасы көйләнгәнме? Эфирда таянуны тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар, без монда студияда аралашачакбыз һәм безнең белән әле онлайн рәвештә Илдар Габдрафыйков та булачак Уфа шәһәреннән. Илдар әфәнде, сезгә сүзне соңрак бирербез. Менә аңлап китәсе иде. Халык санын исәпкә алу безнең күптәннән бара бит. Менә ниндирәк тенденция күзәтелә? Татарлар саны артуга барамы, кимиме? Һәм нәрсәләргә бәйле дип саныйсыз моны? Россия территориясында халык санын алтын орда вакытында ала башлаганнар. Аның төп максаты халыкның санын алып, салымны төгәл итеп салу. Гадел итеп бүлеп, шул рәвешле дәүләтне баяту. Менә шушы принцип буенча 19-нчы гасыр азагына кадәр халык сан алганнар. Ягъни ул вакытта дәүләт шушы фискаль функцияны башкару өчен шушындай инструментны кулланган. Беренче тапкыр татарлар санын алу буенча әйтик инде урта гасырларда күбрәк шул халык санын чыгару өчен гаскәр санын карап санаганнар инде тапкырлап, яисә инде хуҗалыктан ничә кеше барлыгын исәпкә алып якынча чыгарганнар. Фақат Петр бер вакытында ревизия кенәгәләргә кертелгәч кенә даими рәвештә бөтен ил күләмендә халык санын ала башлагач кына инде татарларның күләмен ашыкларга мөмкин булган. Ләкин анда бит инде халык санын алу өчен иратларны санаганнар. Керткәннәр махсус салым җан башыннан түләү турында. Ләкин бу салымны керткәннәр үзәк төбәкләрдә генә. Россиянең чик буендагы өлкәләрдә андый салым булмаган. Һәм монда шуңа күрә андагы халыкның күп яшәгәнен түгел билеп булмый. Һәм шуңа күрә милләтләр арасында да төрле вакыйлар булган бит. Илдар әфәнде, менә шулай әйтәләр, шул ук Башкортстан җирлегендә күпләр үзләрен хәтта татар булып яшәгән кешеләр дә башкорт дип яздырырга мәҗбүр булган, шул ук салымны түләмәс өчен дип. Менә мондый күренешләр шулай элегелектән булган дип саныйсызмы сез? Әлбәттә, менә мин шуңа кушылып әйтәм инде, революциягә чаклы, менә безнең республикалар барлыкка чыкканга 17-нче елга чаклы примерно бездә бит инде менә сословиялар булган бит. Сословиялар әкренләп капиталистик отношениялар барлыкка килгәч, шушы сословиялар әкренләп беткән. Әмма ләкин 19-нчы гасырда менә сословиялар булган. Сословияны менә патшага сословиялар, аңа милләт, син телдә сөйләшәсең, ул нык важный булмаган. Аңа сословиялар, менә сез менә җир, сезнең шул хәтлек җир, сезгә шул хәтлек салым, сезнең менә сезгә сез можете рассчитывать шул хәтлек җиргә, шуңардан карап инде кешеләрне сословияларга бүлгәннәр. Шуның өчен инде менә безнең галимнәр буенча, Уфа губернасында гына түгел инде 300 меңгә якын татарлар башкорт булып язылган, башкорт сословиясына кергән. Һәм инде күренешләр төрле җирләрдә 19-нчы гасырның азагында ниләр, мәгълүматлар буенча. Төрле җирдә төрлечә булгандыр. Наил әфәнде, менә шулай ук татар булып та үзләрен ничектер башка милләт булып язарга мәҗбүр булган, ниндирәк очраклар булган һәм шулай ук нәрсәгә бәйле булган икән бу үзләренең милләтен, мәсәлән, үзгәртүдә, башка милләтләрне сайлауда. Бу шулай ук бит инде менә салымнан тышта факторлар булгандыр монда. Шулайдыр. Монда төп негезе шулай ук теге сословие буенча инде. Чөнки ул заманда сословие ул зур роль уйнаган, чөнки сословие нәрсә инде ул? Татарча хезмәт итү. Хезмәт итү, ничек хезмәт иткәннәр инде. Һәм шулай патшалык инде шулай бүлгән. Дворяннар, алар күбрәк хәрби эшләрдә инде катнашканнар, мәсәлән, крестьяннар инде җир эшендә. Шуңа күрә кайбер сословияларны привилегия өчен бергәннәр. Һәм привилегиялар алар төрлечә булган. Шуңа күрә салымны түләмәс өчен кайбер халыклар инде алар мәҗбүр булганнар. Мәсәлән, мин Башкириядә булган бар, анда кайбер авыллар күчеп барганнар, мәсәлән, граница буйлап, кая башкортлар яшәгән сословие буенча, башкорт сословиесына керер өчен, аларның авыллары белән
күчеп барганнар. Чөнки теге границалар үзгәргән, җирләрнең границаларын үзгәртеп торганнар. Шуңа күрә дә шундый теге нәрсәләр булган ул заманда. Бу милләт белән теге бәйле әйбер түгел. Бу чиста теге экономик фактор. Милли яктан алар үз телләрен саклаганнар. Хәзерге вакытта теге шул Башкириядә карасан, аннан башка төбәкләрдә, мәсәлән, шул татарлар, алар үз телләрен сакладылар. Теге аларның теге Телне генә түгел, монда бит әле милләтне саклау турында да бар. Милләтне, аннан үз теге гореф-гадәтләрне, бөтен әйберләрне. Хәзерге вакытларга да күчик, менә инде ничек уйлыйсың? Милли аңны формалаштыру ничек бара кешеләрдә? Чөнки хәзердә күзәтелә бит мондый күренеш, әгәр дә ул аның әти, әниләре, әби бабайлары татар булып та, алар ни өчендер ниндидер, белмим, ниндидер тышкы факторларга бәйле монда үзләрен татар дип язмыйлар. Менә синеңчә милли үзаңны нәрсә формалаштыра хәзер? Милли үзаңны миңа калса, беренче чиратта безнең үзебезнең мөнәсәбәт формалаштыра. Әгәр дә без үз ичебездә бүлгәнләр машыбыз икән, менә син телне беләсең, син телне начар беләсең. Яки син шул музыканы тыңлыйсың, син бу музыканы тыңламыйсың. Син яки чәй эчкәндә шынай дөрес тотасың, тотмыйсың. Шунда вак әйберләрне үзебезне бүлгәли башласак, әлбәттә бер нинди афойтыгыз милли үзаң уяна алмый. Безгә еңелек үзебезне хөрмәт итәргә һәм өйрәнергә кирәк, һәм шул вакытта гына шушы җанисәп безнең өчен уңышлы дип әйтәбез. Хәрмдә яшәргә кирәкми, әлбәттә татарның чын саны ачыкланыр. Һәм без үзебезнең зур санын узып, үзебезнең Россиядә гомумән илдә нинди урын тотканыбызны күрсәтә алырбыз. Нәрсә әйтәрәк кешеләрне? Монда милләтне бит инде мәсәлән әйткәнемчә, ул үзен татар итеп тоймаска мөмкин, бигрәк тә бүген глобальләшү чоры бара бит инде. Менә барыбер бөтен яклап инде мәсәлән татар булып та, аны башка милләт итеп язуга нәрсә әйтәр икән? Сәбәпләре нидә? Миңа калса, бу милли үзаң орлыгы чәчелмәү вакытында. Милли үзаң әлбәттә без инде пропаганда дибез. Моны әйтәләр аңлатмыймы? Аңлату эшләре алып бармыймы? Беренче чиратта шул. Беренче чиратта мин гади генә фикер кирәк булса, мин әлбәттә буны гаиләдә салынырга тиеш орлык дип саныйм. Кешеләр белән эшләү бара микән гизмә? Шуннан да балачактан сеңдерергә кирәкме кешеләргә туган тел турында, милләт турында, синең нинди тамырларың булу турында? Һәм мондый эш алып барыламы, әллә хәзер шул вакыт җитмәү сәбәпле әтиләр балаларына моны аңлатып килмиләрме? Беләсезме, вакыт ул беркайчан да җитмәй. Без нәрсәгә тотынсак та һәр вакыт гаепле. Без вакытны гаепләргә тиеш түгел, үзебезне әлбәттә сез дөрес әйттегез. Нигезе аның мәсьәлә нигездә ул гаиләдән барса да бара. Әгәр дә без бала туу белән туган телдә аның теле ачыла икән, монда проблема юк. Өйдә тиешле мөхит бар икән, әлбәттә ул өстәмә менә этәргеч кенә фактор булып тора. Шуңа күрә барысы да менә шуннан килә. Әлбәттә аннары инде без көтәбез, ярдәмгә килергә тиеш безнең мәгариф системасы. Ул балалар бакчасы, ул мәктәп һәм югары уку системасы. Менә әгәр дә шушы система тулыканлы эшләсә, монда проблем булмаячак. Безгә менә шушы мәсьәләләрне, нигез мәсьәләләрен хәл итәргә кирәк. Гаиләдә инде бала туу белән сезгә бит анда дәүләт структуралары керми баланы ничек тәрбияләргә. Онысы өйдәге традицияләрдән, гаилә традицияләреннән тора. Һәм монда бит әле күп кенә сораулар да һәм юнәлешләр да бар. Мәсәлән, яңа быел узачак халык санын исәпкә алынсак, монда башта нинди телдә сөйләшәсең, туган телең нинди, көнкүрештәге телең нинди, аннары мәсәлән шул ук әти-әниләрең нинди милләттә булган дигән кебегрәк шундыйрак сораулар да бар. Алар кешенең әзрәк башында бутарга мөмкин. Нәрсә әйтегез, сословияләргә бүленүләр бар иде дип. Менә шунда да бу сорауларда бу талчык тумый микән? Кемдер көнкүрештә мәсәлән бер телдә сөйләшеп, үзен татар итеп хис итәргә мөмкин. Кемнәрдер башка факторлар. Менә элегрәк булганнар белән чагыштырганда, менә бу соннарның һәм сорауларның күп булуы бу талчык тудырмыймы? Менә 1837 елгы җанисәп вакытында татарлар туган телләрен 4 тел атаганнар. Беренчесе мөселман дигәннәр. Минем туган телем мөселман. Икенчеләре туган телем төрки тел. Аны инде урыс җанисәпчеләре язганнар, турецкий я туркменский дип язганнар инде, теркәгәннәр. Üçüncü grupсы минем туган телем төрки татар дигән. Дүртенчесе татар дигән. Менә Гасис Хакыйның туган авылының шушы беренче переписалистлары сакланып калган архивта. Аның авылдашлары 3 вариант биргәннәр. Бер өлеше мөселман дигән, икенче өлеше төрки татар, өченчесе татар дигән. Акрынлап дөньяви
үзгәрешләр баргач, алар әлбәттә татар телен генә калдырганнар. Ислахи булай дип аңлаткан. Ни өчен татарлар мөселман дип туган телләрен атадылар дигән сорауга, ул вакытта безнең сәяси әдәбиятыбыз юк иде, вакытлы матбугатыбыз юк иде. Ишаннар, руханилар, бөтен мөселманнар бер туганнар дип сөйләделәр. Менә шушы фикер халыкка кереп, ул шул конфессионумны алгы планга чыгарды дигән. Әйтәсе килә инде менә туган тел һәм үзаң мәсьәләсе ул үзгәрештә һәм аңа бик күп төрле факторлар тәэсир итә. Менә 100 ел вакыт үтте, нинди үзгәрешләр? Җан исәп нәтиҗәләре буенча татарлар саны артырмы, кимерме? Бу хакта рекламадан соң. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяны нуктасы тапшыру. Без бүген халык саны исәпкә алу һәм татарлар турында сөйләшәбез. Һәм менә 10 елга бер мәсәлән үткәрелә дип алсак та, шуннан да менә бу 10 ел дәверендә Наил әфәнде, сез ничек уйлыйсыз? Үзеңнең милләтеңне, үзаңны формалаштыру эшләре ни дәрәҗәдә алып барыла? Әллә без моның турында нәкъ менә халык саны исәпкә алу алдыннан гына искә төшерәбезме сезнеңчә? Эш алып барыла, минемчә, чөнки безнең Татарстанда, мәсәлән, шул мәсьәләгә бик зур, минемчә, ихтирам көчле, һәм халыкта да, интеллигенцияда, мәсәлән, менә бу сорауларга бик игътибарлы итеп карыйлар. Әмма дә ләкин монда нәрсә җитешми инде. Беренчедән, дөрес әйткәннәр инде, теге гаиләдә ул бит инде тәрбия 10 ел эчендә барлыкка килми. Кемдәдер бар, кемдәдер юк. Әмма дә ләкин аннарсын, минемчә, теге тәрбия булмагач, яшьләрдә ниндидер теге уялу хисе барлыкка килә. Алар теге күбрәк, мәсәлән, телевидениедән карап, теге күбрәк күрәләр теге чит илләрне, аннарсын шуңа кызыгып, үзләренең милләтләрне теге ничектер кимсетеп карыйлар. Һәм, уяла башлыйлар инде. Һәм бу безгә генә хас күренеш микән? Илдар әфәнде, бәлки сез җавап бирерсез, шуннан да татарларга гына хасмы бу проблемалар, әллә бу башка милләтләрне дә бүгенге көндә борчымы? Менә без әйтәбез, Россиядә без 2нче урында торабыз татарлар халык санын исәпкә алу буенча дип. Ләкин барыбер проблемалар җитәрлек һәм шул ук милләтне ачыклауда да монда күп кенә каршылыклар туа. Менә сезнеңчә башкалар белән чагыштырырга буламы татарларны? Әлбәттә, теге уртак тенденциялар бар инде. Но әйтергә кирәк, менә biz чагыштырсак үзебезнең чуашлар белән, финно-угыр халыклары белән татарларның хәле яхшырак дип уйлыйм. Чөнки менә мин карыйм инде, менә Мордваның халык саны постоянно әзәя, чуашларныкы шулай ук, даже Чуашстанда да әзәя кергән. Удмуртиядә удмуртларныкы, татарларныкы бу зуррак милләт буларак, татарларның хәлләре әзрәк кенә түгел инде, күпкә яхшырак дип әйтәм инде. Менә Башкортстандагы хәлгә килсәң инде, монда безнең татарлар миллионнан артык, миллион 200 мең, миллион 300 мең нинди халык. Монда инде бездә Башкортстанда сәясәт әзрәк катмарлырак, шул сәясәт безнең саннарга тоже нитә инде, үзенең тәэсирен ясай. Монда бит әле халык саны исәпкә алганданың максатында күз алдына тотырга кирәк. Илнар, мәсәлән, без беләбез инде шулай кешеләр, без монда татарлар турында аерым сөйләшәбез. Үзләре танылган йолдызлар, җырчылар булсымы, спортчылармы, алар үзләрен татар дип йөриләр бер яктан, һәм алар халык саны исәпкә алганда татар дип язалар да. Ләкин аларның татарлыгы шуның белән генә чикләнеп каладыр. Алар татарча 1-2 сүз генә белергә мөмкин көнкүрештә. Менә бу очракта дөрес микән бу саннар һәм күрсәткечләр, һәм аңа ничегрәк карарга кирәк бу саннарга? Татарлыкны ачыклауда. Алмаз. Татарлык орлыгы булган, әзгенә татарлыкка мөнәсәбәт булган кешене югалтуга караганда, шушы кешеләр белән горурландырып, без яшьләрнең күңелләрен салып, аларны татар дип тарталсак, миңа калса, киләчәктә нәтиҗәсе яхшырак була. Минем күп тапкыр әйткәнем бар, менә без әйтәр бит, Данис Зарипов, безнең бүгенге көндә спортта беренче номерлы татар. Менә кем әйтә, ул татарча беләме? Миңа мөһим түгел. Әгәр Данис Зарипов исәмсез дип татарча әйткән, миңа шул җиткән. Әгәр аңа карап, яшьләр, менә бит татар егете, кара ничек зур кеше дигән, аңа карап горурланар икән, башта күәс, шул күәс салынса, ана ул татарча өйрәнәчәк. Әгәр шул күәсе булмаса, ул татарча беркайчан да өйрәнмәячәк инде. Аннары тегесен калган сеннән өмет алмыйсың. Башта иң беренче менә шул адымны ясатырга кирәк.
Аннары сұрау болды мұнда халық нешік мүнәсәбәт, халықтың мүнәсәбәт дегенде. Мен қалса, бұл тұрда сөйлеуінің артығы юқ. Міне бір ғадеген әуіріне кетірем. Біздің ауылың түркімі бар енді. Бір қарағанда татар ауылын, чиста татар ауылы, міне олар жан есептен ерақ шекілі тұйыла. Әмі бірінші әкінлік, ғадеген бір тракторшы абзый таңында инструкция жіберген. Жан есеп уақытында нешік болып, татар болып yazылырға. Демек, міне шул хислер уяна бетінде. Анар тағын бір гонақлы фикір жеткірем. Бәлкі менің әлбәтті келішмесер енді. Міне соңғы бір неше елда біздің татар тілін қысырықлау мәселесі бек көтерілді бейтінде мәғариф системасында. Бәлкі міне шул қиырсытылу біздің милләтінің өзінің ғұрурлық милләтіне қарата ихтирамлы хислерін біраз арттырмады ма деп үмітленем. Әлбәтте бәқасты мәселе. Шулай булсын улай, әлбәттә. Син әйткәнчә, менә андый кешеләрне, әгәр үзләренең алар татарлыгын күрсәтеп, кемгәдер үрнәк ясап һәм шуның әснасында милләт белән горурланырга сәбәп тудыралар икән, аларны нәкъ менә үрнәк итеп күрсәтергә кирәктер дә. Илгиз, менә эшләү, менә шул яшьләр, студентлар белән эш алып бару, ничек көйләнгән. Монда бит әле Илнар әйтте, менә авылларда аралашалар һәм шул төркемнәрдә язалар. Кемдер бит әле, мәсәлән, татар булып та, монда бит берничә милләтне сайларга мөмкинлек бар. Мишәр дип тә инде монда башка төрле, мәсәлән, Әстерхан татары дип язучылар бар анда, башка төрле итеп. Менә мондый күренешләр һәм бу талчыклар булмасын өчен шулай барыламы? Кистереп әйтәм, без принципиаль бөтен татар конгрессында олай бүлүгә каршы бер татар милләте бар. Әлбәттә, ул Мишәр дип үзен әйтергә мөмкин, алар үзләре дә әйтә, без татарлар ди. Әмма ул бит ул менә Мишәр дип әйтү һәм башка әйтү теге Себер татарлар дип әйтү, ул бит диалектка күрәк бәйле. Һәм аны шулай итеп фәнни итеп аңлатырга кирәк, дәгъва итәргә кирәк, җиткерергә. Һәм инде яшьләр белән эшләгәндә без әлбәттә шулай ук сөйләшәбез. Монда дөрес әйтте менә безнең катнашчыларыбыз вакланырга кирәкми. Әгәр дә без аңа ваклана башлыйк, монда глобаль фикер йөртергә кирәк. Татар милләте бар. Һәм монда теге драматизмга китә барса, хәзер менә фикер әйтелде, башка милләтләр белән чагыштырганда, ни өчен без башка милләтләр белән чагыштырырга тиешбез? Кирәкми? Татар үзенең милләте бар, аның үзенең юлы бар, аның үсеш стратегиясе бар, гамәл стратегиясе бар. Һәм инде менә без нәкъ шуның буенча барырга тиешбез дә. Яшьләр белән эшләгәндә әлбәттә шулай. Менә безнең даими рәвештә татар яшьләре, бөтен татар яшьләре форумы эшләп килә, аның структурасы яхшы. Безнең төрле челтәрләребез бар, дөнья күләмендә, Россия күләмендә, һәм анда андый сораулар безнең күтәрелми. Менә без шушы төркем, бу төркем дип татар. Кайсы регионнар белән аеруча эшләргә кирәк бүген? Менә ул сорауны мин бирәсез дип уйладым. Монда мин тагы шулай глобаль карарга тырышам. Конкрет әйтеп булмый, кем белән эшләргә кирәк. Чөнки монда ни өчен бу төбәк дигәндә, менә билгеләбез икән конкрет төбәкне, безнең сорау туа. Ни өчен ул төбәктә шундый процесслар, ни өчен татарлар әз? Әйтик, менә без Дальний Восток дип сөйлибез икән. Бу билгеле факт бит инде. Ул якта халык, ул башка милләт булсын, урыс булсынмы, чуваш булсынмы, алар материк дип сөйләшәләр. Барысы да зур шәһәрләрне сөйләр. Бу Мәскәүгә күбрәк барырга тырышу, Питерга, шул Казанга килү, монда объектив карарга кирәк. Әгәр дә ул халык аннан күчеп китә икән, ул бит юкка чыкмый. Ул татарның бер төбәктән икенче төбәккә күчү. Үтәгә рус әйткәндә от перемены меслаган сумма не меняется дип әйтәбез инде. Шуңа күрә әйе, ул төбәкләрдә, менә шушы Дальний Восток дип әйтәбез инде, яшәү шартлары катлаулырак. Анда климат башка. Шуңа күрә кеше яхшыракны эзли. Әлбәттә шулай ук менә татар әгәр дә килә икән Казанга, Татарстан җирлегенә, аны хуплап монда кабул итәргә генә кирәк. Без әйтәм бит, менә без студентлар белән эшләү дигәндә махсус абитуриентларга ярдәм итү программасы белән шөгыльләнәбез. Аларны Татарстан югары уку йортларына монда чакырабыз һәм инде аларның монда калуына да без бик шат эшкә. Һәм киләчәктә курку хисе бармы икән? Бу сәфәрдә чыннан да татарларның кимүенә, менә монда киләчәкне фаразласак әгәр дә сез нәрсәләр күрәсез? Мин һаман да шул тарихчы буларак вакыйгаларга шулай карыйм. Мәсәлән, әйтегендә Россиянең үсеше, анда демократик үзгәрешләр, кичә салым түләүче кешеләрне менә дәүләт думасы ешканнан соң кинәт кенә сайлаучыга әйләндерә. Ягъни алар үзләренең депутатларын сайлап, илне идарә итүдә катнаша башлыйлар. Һәм мөселманнардан сайланган депутатлар мөселман фракцияләре оештырып сәясәттә катнаша башлыйлар. Ягъни менә демократик үзгәрешләр халык саны алының аның сәяси аспектында бик калкып күрсәтә. Чөнки барыбер кеше үзенең тормыш кырданың бәясен билгеләгәндә, барыбер күп мәсьәләләргә мәдәни ягында, милли ягында, шулай дини ягында исәпкә алып, кара кабул итә. Һәм тормышын шушы берничә төп билге буенча кара дигәндәй. Шуңа күрә монда инде мин аны ничектер шушы җанисәп һәм
үз билгеләү белән генә шикләмәсем. Проблемага киңрәк карар кирәк дип уйлыйм. Һәм без һаман да шул халык белән эшләү дибез бит инде. Илдар әфәнде, менә Башкортстанда менә шул активлыклар дип әйтик, күп төрле эшләр, алар шулай ук йогынты ясар микән халык саны исәпкә алганда, соннарның үзгә булуына һәм ниндирәк эшләр алып барыла сездә? Без әйтергә кирәк, Конгресс, безнең бүлекчә бар, татарларның бөтен дөнья конгрессының бүлекчәсе бар, алар моның үзләренең программасы бар, аннан соң милли мәдәни автономиясе бар, без берлектә эшләйбез. Без рәхмәтлебез менә ТНВ каналын карыйбыз бит инде, ул безнең милли аңны үстерергә бик ярдәм итә. Шуннан соң инде безнең менә укучылар бар, менә университетка киләләр, Казанга укып кайталар. Минемчә инде әлеге көндә менә сәясәт булмаса Башкортстанда шулай итеп менә татарларны сез башкорт булгансыз каядыр, башкортларга язылырга тиештез дип шулай әзрәк булса, татарлар үзләрен, минемчә, Башкортстан татарлары үзләренең санын саклап кына калмай үсергә дә тиешләр минемчә. Чөнки монда мин үзем инде карап торам инде теге бар бит русча әйткәндә естественный прирост, миграционный прирост, шулай итеп карастан, чагыштырсаң, безнең әле потенциал зур үсергә минемчә. Һәм кайсы юнәлеш буенча үсеп була икән? Әфәнде, менә шуннан да, әгәр дә тарихи вакыйгаларны алсак һәм киләчәкне шулай ук менә параллель үткәрсәк, татарларның менә шулай ук артуы яки кимүе нәрсәләрдә чагылачак безнең тормышта? Монда үзебездән тора инде. Без күбрәк теге үзебез татар итеп хис итсәк, ул һәм үзебезнең теге балаларыбызга, аннан яшьләребезгә шуны сендерсәк, алар шул татар мөхитендә калачактыр, минемчә. Чөнки күбрәк агитация алып барырга кирәк инде. Теге пропаганда өчен. Чөнки менә теге үз-үзен рекламировать итмәсәң, безне бер кеше дә рекламировать итмәячәк. Шул гореф-гадәтләрне, мәсәлән, шул ук мәдәниятне, аннарсын телне дә шулай. Үзебез телебездә сөйләшмәсәк, ул телебез бер кемгә дә кирәк булмаячак. Мәгълүмат җитәрлек микән, Илнар? Менә шуннан да халык саны исәпкә алу буенча, шулай ук менә милли факторларны билгеләүдә халык хәбәрдармы гомумән? Моны белән кызыксынамы әлеге күренешләр белән? Алмас, камиллекнең чиге юк, әлбәттә җитәрлек түгел. Без аны беләбез. Әмма мин шуны әйтмәкче булам. Җан исәп әлбәттә бик зур вакыйга. Кызганыч, менә сез әйттегез, элек елларда ул илгәрәк вакытларда инде социаль-икътисади халәтне ачыклау өчен кергән булса, хәзер аңа сәясәт килеп тыгылды. Әмма җан исәп узар да китәр, менә шушы башкарылган эшләр безгә барыбер милләтнең киләчәген билгеләү өчен, әлбәттә, аннан соң тормыш бар. Ул барып кирәк булачак. Иң беренче чиратта шушы милли үзаңны уяту һәм татар булуыбыз белән горурландыру һәм менә шу бүлгәләнүләргә чик куяр өчен. Нәтиҗә ясап әйтсәк, Илгиз, менә милләтне дөрес билгеләүдә нәрсә таян ноктасы булырга тиеш? Ул татар булуың белән горурлану. Таян ноктасы шул була. Димәк, халык саны исәпкә алу вакытында тел, милләт, гадәти көнкүрештәге аралашу телен билгеләргә туры киләчәк буталчыклар булмасын иде һәм һәркем үзенең милләтен дөрес билгеләсен иде дигән теләктә сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.